Эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина улгатыба койбір темалар турында кыскача. Пассажирлар үтініші бойынша Шулман проспекті буйлап 43-ші сонлы зур сыйдырышлы автобуслар йөри башлады. Тулай тұрақтан мәктәпкә медицина күлияты студентларының практик дәресләре хәзер яңа бинада уза. Идәннән түшәмгә кадәр 52-нче мәктәптә капиталь ремонт үткәрелгән. Пассажирлар үтініші бойынша Шулман проспекті буйлап 43-ші сонлы зур сыйдырышлы автобуслар йөри башлады. Шолы халкы күп тапкырлар бигрәк тә кеше күп йөри торган вакытларда транспорт проблемаларына зорланды. Бүген безнең төшерү төркеме пассажирлар белән аралашты һәм аларның үзгәрешләрдән канәгать булу-булмавын белде. 43-ші санлы зур автобуслар күптән түгел генә йөри башлаган, шуңа күрә барлык пассажирлар да аларга күнекмәгән. Тем более менә без постоянно кайтып йөрибез авылларга. Автостанциягә төшәргә шундый җайлы. Как будто и не едем, а плывем на теплоходе. Все красота, спасибо всем. Во-первых, очень вместимо, и с коляской очень удобно, с детьми, с двумя детьми. В «Газелях» вообще-то никак неудобно передвигаться с коляской, не берут нас. В общем, нам нравится, очень удобно. Пассажирлар зур автобусларга шатлансалар да, аларның теләкләре дә бар. Сораштыруда катнашучыларның күпчелеге җәмәгать транспортын кич белән соңга кадәр йөртүне сорый. Ул вакытларда да кайбер кыенлыклар бар ди шалылар. Они бы еще продолжали работу свою и до 12 ночи, потому что невозможно уехать по Чулману после 8. Вечером заканчиваю работу в 6-7, приходится ждать, бывает по 40, по 30 минут. И психуешь и уезжаешь на такси. Вечером они не ездят, потому что с Королёва уехать это только 1.43 ездит. Әлегә җәмәгать транспорты халык күп булган вакытларда гына йөри. Мәсәлән, автобусларның берсе ит комбинаты тукталышыннан яңа шәһәр ягына хәрәкәт итә башлый. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары аңлатканча, алар барысы да бергә кушыла. По 43-му маршруту есть запрос на часы пик, на приезд в школы и гимназии, на отъезд, поэтому да, поставили ряд автобусов, те, которые имеются в наличии муниципалитета, которые нами приобретены у корпорации КАМАЗ. Бу заманча дизель автобуслары алар белән барлык маршрутларны тәэмин итү планлаштырыла, эш этаплап башкарылачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Өйдән мәктәпкә хәзер медицина күлияты студентларының практик дәресләре 48-нче мәктәптә узачак, алар өчен аерым корпус җиһазландырылган, анда белем алу өчен кирәкле барлык әйберләр бар. Аларны яңа уку йорты белән котларга безнең төшерү төркеме дә китте. Яны Десяткина балачактан ук табиблар турында сериал карагач медицина хезмәткәре булырга хыяллана. Кызның теләге яртылаш тормышка ашкан. Ул медицина күлиятенә укырга кергән. Булачак табиб хәзер практик дәресләрнең тулай торакта түгел, 48-нче мәктәптә үткәрелүенә бик шат. Знаете, я когда первый раз зашла, у меня глаза, честно говоря, были в шоке. Вообще, я сама была в шоке, потому что здесь новый ремонт, очень много пространства, большие кабинеты. Сразу видится разница, потому что мы занимались в общежитии. Башка медицина күлияты студентлары да һәм укытучылары да күченүгә шат. Яңа зданиягә күчкәч, без бик шат булдык. Монда кабинетлар зуррак, яктырак, киңрәк. Укытучылар да шат булдылар. Иң беренче без шат шушындый олы зданиягә күчкәнебез өчен. Шәһәребезгә бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Шулай ук безнең җитәкчебез Нургатина Ирина Ефимовна безне гел алга алып тора, безне ярата, безне яхшы шартларда эшләргә тырыша. 2007 елдан практика бүлеге элеккеге төзелеш училищесы Тулай торагы бинасында урнашкан. Хәзер бу зяб бер йорты. Яңа бинага медицинага старт проекты ярдәмендә күченергә мөмкин булган. Было принято решение работать, сотрудничать с школой номер 48. Соответственно, мы не мешаем друг другу в рамках образовательного процесса. Ни школа нам не мешает, ни мы школе не мешаем. Поэтому в этой связи очень комфортно, особенно для ребят медицинского класса. Колледж студентларыннан тыш бу корпуста 8-нче М сыйныф укучылары да белем ала. М хәрефе медицина сыйныфы дигәнне аңлата. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Яңа уку елы һәм күңелле үзгәрешләр. Икенче мәктәптә беренче тапкыр капиталь ремонт үткәрелгән төзелеш эшләрен башкаруга федераль, республика һәм шәһәр бюджетларыннан акча бүлеп бирелә. Мәгариф учреждениесе ничек үзгәргән? Моны Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагугина һәм безнең төшерү төркеме тикшерде. 52-нче мәктәп 30 елдан артык эшли. Бу вакыт эчендә бинада бер тапкырда капиталь ремонт үткәрелмәгән. 52-нче мәктәп директоры Дамир Нуриәхмәтов әйтүенчә, үзгәртеп курудан соң мәктәпне танып булмый. Балалар иминлеге өчен өстәмә видео күзәтү камералары урнаштырылган. Спорт залы һәм китапханә яңартылган. Актлар залы да аерым игътибарга лаек. Тирә-яктагы территорияда төзекләндерелгән. В школе были проведены очень много работ. Была полностью отремонтирована кровля, заменены трубы инженерии. В классах поменяли линолеум, освещение, электропроводку. Практически во всех классах заменили парты, стулья, новое оборудование. Үзгәрешләргә педагогик состав та шат. Хәзерге вакытта мәктәптә 700-дән артык укучы белем ала, 39 укытучы эшли. Мәгариф учреждениесе яшь кадрлар белән тулылана. 2 яшь белгеч математика һәм география укытучылары булып эшли. Кабинетларда якты, җылы, bütün условиялар бар, bütün шартлар тудырылган. Безнең бар интерактивный доска, электронный доска. Даже менә акбур белән яза торган токта да бөтенләй икенче төрле яңаны элделәр. Эшләргә, конечно, рәхәт. Ошый бик нык балалар, кырыен белән балалар белән эшләп, теге атмосфера, настроение алып китәсең инде. Арым, конечно, но вдохновленная, дисең дә була. 52-нче мәктәпне капиталь ремонтлауга федераль, республика һәм шәһәр бюджетларыннан 135 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Мы в Набережных Челнах смогли капитально отремонтировать 7 школ. Это очень мощная программа. Каждая школа где-то от 135 до 150 миллионов. Плюс мы построили новые школы за 2,5 миллиарда, садик за 600 миллионов. Вот мы посчитали, более 3 миллиардов в этом году мы вложили в детство. Я хочу сказать, что это самое лучшее вложение в наших детей, самое эффективное и самое правильное. Шәһәр мәктәпләрен һәм балалар бакчаларын капиталь ремонтлау программасы буенча эшләр дәвам итәчәк дип ышандырды Әлфия Кагогина. Айзилә Шаймөхәммәтова, Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бердәм дәүләт хәзер сүз имтихан турында түгел, югары сыйныф укучылары өчен тарих дәреслекләре турында бара. Бөек Ватан сугышы вакыйгаларынан алып махсус хәрби операциясы үткәрүгә кадәр тула аңлатма. Дәреслекләр барлык белем бирү учреждениеләренә дә кайтарылган. Безнең төшерү төркеме 32-нче мәктәптә булды һәм китапларны карады. Арина Тюрина Бөек Ватан сугышыннан соңгы еллар турында сөйли. 11-нче сыйныф укучысы Россия тарихын берничә көн элек таратылган яңа дәреслекләр буенча өйрәнә. Мне понравилось то, что учебник очень красочный, в нем много картинок, а также хорошо выделены исторические термины и даты. Россия тарихы буенча иске дәреслекләр 2014 елга кадәр булган вакыйгалар белән тәмамлана. В этом учебнике уже события по сегодняшний день. И вот именно освещена специальная военная операция, то есть целый параграф предоставлен этому вопросу. Бу бүлек яңа төбәкләрнең Россия составына керүен махсус хәрби операциянең максатын аңлатуга багышланган. Монда бик күп яңа информация, свод турында да бар. Бик күп яңа әйберләр язылган. Без бу китапны бик яраттык, чөнки бөтен әйбер бик әйбәт аңлашылган. Шуңа күрә бөтен укучылар бөтен әйберне аңлап бетерәләр. Каждый параграф начинается с проблемного вопроса. Представлены основные термины, работа с хронологией, есть задания на синхронизацию курсов отечественной и всеобщей истории. Ләкин иң мөһиме укучылар QR-кодларны бәяләделәр. В этом учебнике есть такие нововведения, как QR-коды. Благодаря ним можно найти новые дополнительные учебные материалы. Вот, для примера. Открываем, и у нас есть фильм «Весна». Бу 10-нче һәм 11-нче сыйныфлар өчен бөтен ил буенча гомуми тарих һәм Россия тарихы буенча бердәм дәреслекләр. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Они все приезжают на новоселье уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное.
Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Геркулес Богатырский. Увелка за 44 рубля. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 18 по 23 сентября. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Спешите в магазины «Сибиряк». Только в сентябре скидка 30% на все куртки и пуховики до 74 размера. Проспект Мира, 12А, остановка Медгородок. Продсклад «Победа». Творог 5% 300 грамм 82,50. Колбаса докторская «Совнарком» 245 рублей за килограмм.